Тагын бер кат хәерле көн дип әйтергә була инде, әйме. Беренчедән, килгән өчен бик зур рәхмәт. Икенчедән, бу чагында үзебезнең очрашуны башлыйбыз. Беренче караганда бик канәгать. Без монда яртысы егетләр, яртысы кызлар дип әйтергә була. Шуңа күрә активлык ике яктан да бара. Мин килгәндә уйлап йөри идем, әйтәм, күбрәк кайсылар булыр, егетләр микән, кызлар микән дип, шуңа күрә теге татар кызларының да бик актив булулары бик шатландыра. Шуңа күрә яклап та булгачтын бу башлау да бер караганда җиңелрәк булыр, икенче караганда бер-беребезне күбрәк аңларбыз да. Бу безнең тарихи чара, беренче тапкыр менә шулай очрашу. Бу безнең бина, монда белмәгәннәргә әйтәбез инде, бу Бөтендөнья татар конгрессының төп бинасы. Һәрбер татар кешесе, җитәкчесе Казанга килгәчтен, әгәр дә инде кереп танышасы килсә яки берәр нинди үзенә кирәкле мәгълүмат аласы килсә, монда килергә була. Шул ук вакытта телефон да бар, интернет та бар. Шуңа күрә без менә сезне монда чакырып күрсәтергә булдык һәм һәрвакытта да әйтәбез инде, рәхим итегез, монда безнең ишекләр һәрвакытта да ачык. Беренче тапкыр без Уникс бинасында җыелганнан соң, без үзебезнең яшьләргә эндәштек инде һәм әйттек, кем үзенең бүгенге менә студент укыган вакытларында милләт эшләре өчен эшләп кереп китә ала, без аңа шат булырбыз һәм төрле юнәлешләр күрсәтербез дип. Шуңа күрә мин аңлыйм инде монда килгән безнең актив ягыннан күбесенчә, ну, әйтик инде 50 проценттан артык йөрәктә андый омтылыш бар, барып карыйк әле, хактан да, әгәр дә бик кызык булса, ул кызыклык миндә тудырса, мин эшләп кереп китәргә дә мөмкинлек дип әйтәсем килә. Менә яңа гына Находкага барып кайттык, Калининградка барып кайттык, Сочига барып кайттык. Анда бит инде татар кешеләре булса да, кайберләре сөйләшә белә, укый белә, фикер йөртә белә, яза белә. Кайберләре аның исем-фамилиясе, рухы белән генә татар, ләкин инде урыс телендә сөйләшә. Шуңа күрә без барыбыз да әйтәбез, әгәр дә әкрен генә кереп киткәндә, бөтенесен дә күтәрергә була. Аны өйрәтә, өйрәтергә, өйрәтә, хәлләр бетә, бер ел, ике, өч ел юдыр. Ә без әйтәбез, без бит хактан да Казанда яшибез. Казанда күпме татар яшьләре бүтән өлкәләрдән монда киләләр, конгресс квотасы буенча һәм үзләре килеп керәләр дә, менә безнең конгрессның шушында потенциалы. Бөтен өлкәләрдән, илләрдән килгән татарның яшьләре, каймаклар дип әйтәбез, монда Казанга килгәннәр һәм шул ук вакытта без әйтәбез, менә бит без беребезгә ничек уңайлы туры килеп, файдалы була алабыз. Әгәр дә хактан да милләт өчен теге кереп китеп, конгресс безнең, мин теге вакытта да әйттем, татарлык ул бренд. То есть мин татар булгачтын, конгресска килеп, мин монда үземә файда таба алам һәм миңа үсәргә монда мөмкинлек бирәләр. Бөтен нәрсә буенча. Шуңа күрә без менә очраштык та инде, әйтәбез, менә хактан да бу конгресс ягыннан без әйтәбез, әгәр дә хәзер беренче курстанмы, бүтәннән башлапмы кереп китәбез икән, без бергәләп эшли башлап, бер-беребез белән аралашабыз, өйрәнәбез һәм без инде лидерлар әзерли башлыйбыз монда. Татар эшләре буенча яшь канатлар арасында лидерлар эшли башлыйбыз. Без ясарга тиеш менә Казанда үзебезнең татар студентларының активы. Без үзебезнең татарлыкка, брендка карап, бу эшкә кереп киттек. Бу уйнау түгел, теге бер очраштык та, аннары икенчесендә карарбыз, өчендә юк. Без хактан да ныклап моның буенча эшләячәкбез, эшлибез инде. Менә бу беренче очрашу аның турында әйтә. Һәм менә шушыны аңлап бетерер өчен сез үзегез менә бу структура буенча нәрсәләр кызык, нинди секцияләр булырга тиеш, нәрсәләр эшләргә кирәк, нәрсәләр вакыты буенча, урыны буенча, бөтен нәрсәләре белән без инде менә бу татарлык дигәндә ул лидерлык кына түгел, татарлык дигәндә анда спорт та бар, мәдәният тә бар, КВН да бар, галимнәр дә бар, бүтән әйберләр дә бар, волонтерлар да. Шуңа күрә һәрберсе үз ягына кереп китәргә мөмкинлек тудырырга тиеш. Һәм инде безнең вузлар бар, безнең общежитиелар бар. Әгәр дә без анда менә шушы татар студентлары оешмалары оештырып, без аларны җитәкчеләр белән таныштырып, алар арасыннан менә шушындый теге бер караганда центр управления. Безгә бит диспетчерлар кебек без эшлибез, команда алдык, аларга барып җиткердек, бөтенесе эшләдек тә кайтып киттек. Мәсәлән, безнең хәзер апрель аенда була день посадка леса. Безнең Бөек Ватан сугышында 27 миллион ватандаш һәлак булган һәм Россиядә бүген менә шушы араларда инде 27 миллион агач утыртачаклар. Һәрбер кешегә һәлак булган кеше исеменнән агач утырталар. Шуңа күрә татар яшьләренең моңа катнашы бармы? Без әйтәбез бит инде, күпме татарлар, татарлар Бөек Ватан сугышы вакытында, әгәр дә бүгенге Россия әйтсәк, Советлар Союзы герое буенча икенче урында торабыз. Элек Советлар Союзы булганда беренче урында урыслар, икенче урында украинецлар, өченче урында белоруслар, дүртенче урында татарлар иде. Россиядә бүген урыслар һәм татарлар икенче урында тора. Шуңа күрә без беләбез үзебезнең геройларны, тарихи яктан, бөтен яктан. Шуңа күрә һәрбер студентның үзенең эчке матурлыгы бар һәм үзенең эшли торган юнәлешләре бар. Менә без аларга урын табырга тиешбез. Бу структура буенча безнең проект килеп чыгарга тиеш. Шуңа күрә менә һәрбер килгән монда безнең татар егетләре, татар кызлары үзенең ниндидер теләге бар. Шуңа күрә монда хәзер инде дискуссияләргә кереп, без менә шушы структураны, сез үзегез бу структураны ясарга тиешсез, сез аны ничек итеп күрәсез. Булачаклар безнең лидерлар, аннары безнең булачак уртак костяк, потому что алар лидерга караганда да күбрәк булачак инде. И безнең булачак инде татар егетләре, кызлары безгә ышанып, һәр вакытта да безнең белән бергә булып, зур форматларда чаралар үткәрергә ярдәм итәчәкләр, фикер алышырга ярдәм итәчәкләр. Без һәр вакытта да чыгып әйтәләр, менә карагыз, Татарстанда, Казанда, в частности, күпме безнең актив бар, нәрсәләр эшлибез, бөтен нәрсәләр шуңа күрә. Шуңа күрә менә мин иң беренче сорыйм, без милләт дигәндә кешелекле булып, һәрберебез, һәрберебез кешелекле булып, әкрен генә зур тормышка кергәндә шуңа әзерләргә кирәк. Мин Киров өлкәсеннән буларак, миңа бу фикер бик нык ошады. Минемчә, татар телен сакларга кирәк. Менә мәсәлән, Татарстанда инде ул эш белән шөгыльләнүчеләр бик күп дип уйлыйм. Ә менә инде Киров өлкәсендә һәм калган Россия төбәкләрендә бу идеяны, фикерне тагын да арттырырга, үсешергә мин үз көчемне куярга мәсәлән әзер. Әлбәттә, үземнең иптәшләремне моңа тартырга тырышырмын. Алга таба эшләргә кирәк бу. Ничек уйлыйсың, менә син үзең татар яшьләрен үстерү өчен кайсы яктан көчлерәк дип уйлыйсың? Без менә күптән түгел генә Сарытау өлкәсендә Әйдә Шаярт лигасында, КВН лигасында катнашып кайттык, гран-прины яуладык. Без инде менә Киров өлкәсен якладык. КВН ягы бик ошады безгә. Без шулай ук бик нык спорт белән дә шөгыльләнәбез. Спорттан башка без сәхнәдә дә бик күп чыгыш ясыйбыз. Бәлки менә шул якларда үземне күрәм. Нияз, ә менә син үзеңне кайсы яктан көчле дип уйлыйсың? Син нинди проект тәкъдим итә алыр идең? Менә уйлап тордым да, менә Васил Галиевичның сүзләренә барып уйлар, фикерләр килә башка. Әлбәттә, хәзер инде Татарстан безнең спорт буенча алда бара. Спорт буенча гына түгел, бөтен яклардан да гомумән алырга кирәк. Шул ук безнең менә татар теленең тарихы бит шундый бай. Шуңа күрә мин үземне менә бу идеологиядән тышта калдырасым килми. Мин теге үзем авылдан туып чыккан кеше булсам да, авылга гел кайткач, теге татар табигате, татар моңы кебек эшле күңелдә булып, шуңа күрә бундан читтә каласы килми. Ә инде үземнең булышу ягын мин менә ничектер икенче яктан күрәм. Шул ук татар мероприятиеләрен уздырганда менә мин шул яратам, мин менә шулай җыярга, халыкны бердәмләштерергә, теге әйдәргә, менә шуңа күрә күбрәк мин уйлыйм менә шул олы җыелышларны уздыруда минем яктан булышчылык булыр дип менә. Кирәк икән инде, әлбәттә, спорт ягыннан да ул сәхнәгә чыгып сөйләп, менә халыкны шулай әйдәп, шундый яктан үземне булыша алыр дип уйлыйм. Ә ничек уйлыйсың, менә Киров өлкәсендә яшьләрне активлаштыру ни дәрәҗәдә кыенмы, җиңелме, ул гомумән яшьләр активмы сездә? Менә мин гомумән үзебезнең авылга килгәндә шулай дип әйтә алам, безнең Аллага шөкер, яшьләр шундый позитив, менә хәзерге дөньяга оптимистично карыйлар, алар Любой шундый эшкә якын киләләр. Әле менә теге елда гына безнең монда Татар кызы конкурсында авылыбыздан кыз катнашкан иде. Ул да шуны шундый булдырып, шуны итеп чыкты. Андый чараларга гомумән яшьләр бик әйбәт карый. Менә Иске Пенәгәр авылында да, Урта авылында да, күрше тагын Түбән Чишмә һәм Сосмак авылында да яшьләр тартылып тора. Чөнки пример бар Татарстаннан. Шуңа күрә безгә дә калышасы түгел, үзебезнең татар икәнебезне онытасы түгел. Кировский Киров өлкәсе күбрәк урыс өлкәсе булса да, татарларны күтәрергә кирәк, әйдәргә кирәк үзебезнең арттан. Нинди өлкәдә син менә үзең лидер дип саныйсың? Лидер итеп бу, әлбәттә, фән, татар теле темасында, чөнки инде татар теле һәм әдәбиятыннан халыкара олимпиадасында 3 тапкыр җиңеп, шул инде әйтеп тә була. Аннары бу форум белән эшләре бар, 18 елның хәтле ничек беренче тапкыр катнаштым, хәзер инде элемтәдә торабыз. Инде төрле проектларны оештырабыз, хәзер инде Алтай узачак форумда, анда да катнашып, инде шундый планнар бар, әлбәттә. Менә бүгенге очрашудан соң, әлбәттә, Васил Гаязович сезгә үзегезнең проектларыгызны булдыру бурычын да куйды. Син үзең нинди проект эшләр идең? Әгәр шул инде олимпиада якын булсам, шул инде тел темасына багышланып, әлбәттә, шул инде якыннарым, дусларым бар, инде үзләре руслар, бары тик инде татар телен яраталар. Вот, Рамиль, помоги, пожалуйста, с татарским языком дигән кешеләре бар. Шулай инде татар теле рус кешеләр өчен бу инде проект бик тә мөһим, чөнки хәзерге вакытта глобализация бара, татар теле ул матур тел булады. Шуңа күрә инде чит телләрдәге кешеләр дә татар телен өйрәнергә телиләр. Син кушылырга ризамы татар яшьләре белән шушындый бер активны булдырырга? Әйе, мин чынлап тагын риза. Минем бу өлкәдә инде күптәннән хыялланам бу өлкәдә эшләргә инде. Һәм инде минем үзем спорт академиясендә укыгач, татар яшьләре арасында инде спортны тагы да өскәрәк күтәрәсем килә. Менә моның өчен нәрсә эшләргә, ничек күтәрергә аны? Моның өчен инде татар яшьләрен ничек тә булса бергә җыеп, төрле-төрле алар арасында төрле спорт чараларын үткәрергә инде. Һәм инде бу алдагы елларда минем уйлавымча инде килеп чыгар дип өметләнеп калам. Бүгенге очрашудан соң утырып уйлап үзеңнең проектыңны тәкъдим итәргә уйлыйсыңмы? Әйе, без инде Ленари белән сөйләшкән идек бу проектлар буенча. Без менә май ае дип уйлап торабыз. Беренче татар яшьләре арасында волейбол турниры оештыра уйлыйбыз. Мәсәлән, татар яшьләре форумы белән берлектә эшләргә, аларга ярдәм итәргә мин һәрвакыт әзер. Гомумән, мин башта гел аларның проектларына йөри идем, мин татарча сөйләшәм, җәдит файзларга бөтенесенә. Аннан соң менә ничектер мине күреп алдылар да чакырдылар бу форумга. Безгә кил, безнең белән бергә булыйк, эшлик бергә дип. Һәм хәзер мин менә регионнарда КВН буенча администратор, куратор дип әйтим бу проектның. Шушы эш белән шөгыльләнәм әлеге вакытта форумда. Һәм менә бөтен студентлар бергә җыелгач, гомумән тагын да ниндидер проектлар барлыкка килер дип мин бик ышанам. Гомумән, мәсәлән, һәрбер районнан студентлар Казанга килгәч, алар барыбер рус теленә күчәләр, не рус проектлары кайдыр шунда югалалар, ә татарда татар бөтен татар форумаларын барысын бергә җыеп торса, алар белсәләр, гомумән Казанда шундый урын бар икән, бу бөтенләй дә әйбәт булыр иде бүген һәм бик телим моның алга таба да тормышка ашуын, әлбәттә, бу проектларның. Татар яшьләрен активлаштыру өчен һәм гомумән татар яшьләре кайнап яшәсен өчен ниндирәк өлкәдә, ниндирәк юнәлештә эшне активлаштырырга кирәк дип уйлыйсың? Төрле өлкәдә булырга тиеш дип уйлыйм, бер генә төрле түгел, чөнки яшьләр төрле, һәрберсе төрле нәрсә белән кызыксынырга мөмкин. Шуңа күрә башта әлбәттә менә мондый очрашуларда ул аларның үзләренең шул ихтыяҗларын табып алып, кемгә нәрсә кызык, шуны белеп һәм төрле тармакларда, белмим, ул булсын мәдәни ниндидер чаралар, булсын шул вакытта сәяси ниндидер темалар, хәзер гомумән ул актуаль сәясәт темасы. Яшьләрнең фикерен дә белеп, сөйләшеп, менә алар белән бергә эшли башласак, ул әйбәт булыр иде, әлбәттә. Төрле проектлар булырга мөмкин. Ә сине иң кызыксындырган өлкә ул нинди? Минем ул мәдәни өлкә дип әйтер идем. Менә мин үзем дә хәзер Шуның белән шөгыльләнәм дип әйтергә була инде. КВН ул барыбер ничектер иҗадыйрак процесс. Шуңа күрә миңа, мәсәлән, ул ошый һәм мин бик шат минем монда килүемә, монда эшли башлавыма. Алга таба, Алла бирса, бәлки ничектер зураеп та китер әле бу проект. Бик ышанам. КВНның регионнарда да үсүен, Татарстанда гына түгел, бүтән төбәкләрдә дә шундый командалар булуын, татар яшьләренең шул идея белән янып йөрүләрен, гомумән, мин бик теләр идем.